Кыш кошлар өчен бик авыр чор бу вакытта аларга азык табу авырлаша, алар кешеләрнең ярдәменә мохтаҗ була. Шуны аңлап, Мәтрәй мәктәбе укучылары елда шушы чорда кошларга җимлекләр ясап белә. Аларга даими рәвештә азыклар салып торалар. Biz her yılını küz günü qarlar düşkənçe kuşlar aşxanəsi yasap qoyabız bağçalarda. Hem balalar bilen kuşlarga мәхәббәт тәрбияләү yüzündən kuşlarını yaratу максатыннан biz алар белән кушлар ашханәсендә даими эшлибез. Экологик тәрбия, табигатькә мәхәббәт тәрбиясе кичкенәдән үк башлана. Балалар бакчасыннан ук балаларга кушларны танырга, аларга ярдәм итәргә өйрәтәбез. Кичкенәләр группасында да, зурлар группасында да табигать пишмаклары бар. Мәктәп территориясендә 100-гә якын җимлек иленгән һәм балалар шул җимлекләргә бик яратып, үзләренең өйләреннән дә алып килеп, ашханәдә калган ризыкларын да алып чыгып, кушларыбызны сыйлап торалар. Кошларның шыркылдашып сыйлануын күзәтү аеруча рәхәт балаларга. Җимлекләрне балалары шушы мәктәптә укучы Рамил Сәфәргалин ясый. Укучылар Рамил абыйлар янында җимлекләр, сыерчык оялары ясау серләренә төшенеп, үзләре дә бу эшкә өлешләрен кертәләр. Кошлар безнең дусларыбыз, без аларга һәр көнне ярдәм итәбез, biz аларны бик яратабыз. Мәктәптә укыганнан бeri ясыйбыз инсанларны. Хәзер менә балаларга ясыйбыз. Елда ясап торабыз шулай. Кушларны яратсыннар, шулай үссеннәр балалар. Гади генә гамәл, куанычы һәм файдасы шиксез. Кошларга ярдәм итеп, табигатькә карата мәрхәмәтле булып яшик. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.